Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi ve habibihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la tamutunna illa ve entum muslimun. Barcha alamlarning Rabbisi bo'lgan Alloh subhanahu va taolaga hamd va sanalarimiz, har ko'rkam maqtov ulug'lovlarimiz bo'lsin. Barcha alamlarga rahmat bo'lib jibarilgan hurmatlilarning hurmatlisi, suyuklilarning suyuklisi Rasul Akram Muhammad Mustafa sallallohu taala alayhi va sallam hazratlarina, aning ahli beytlari bilan sahobai kiramlarina ham qiyomat kunina qadar alarga ihson bilan har turli izgilikda yergan bandalarga da xayr dua salamlarimiz, ummating degan ko'ngillarimizdan to'xtovsiz salovati sharifalarimiz erishsin. Shahodat etam, guvohlik taniqlik qilam, Allohdan boshqa ilah yo'q, aning shariki tengdashi yo'q. Ham shahodat guvohlik taniqlik qilam, tahqiq chinlikda, durustlikda Muhammad sallallohu alayhi va sallam u Alloh Robbimizning quli, bandasi, rasuli, elchisi, payg'ambari bo'luvini. Alloh Robbul Izza kitobida ayta: iymon keltirgan bandalar, Alloh Robbingizga chin taqvolik qiluv bilan taqvolik qilingiz, ham o'la ko'rmagiz musulmon bo'lmichi. Din mubinda bo'lgan aziz qardoshlarim, bugun bizning Sayyidul Ayyam kuni, atna kunlarning xo'jasi muborak juma kuni bizdir. Rəcəb ayının 22-ci günü 1440-cı hicri yıl. Allah Rabbul İzze bu günü yaşatdı iken bütün ümmeti Muhammediye'ye, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine mübarek kılsın. İki atna arasında bulgan günahlarımız, 7 günlük hem üstəmə 3 günlük günahlarımızga bu ibadetler kəffarət bulsun. Təsfiyyətul qalb, qalblərimizi saflandırıp, təzkiyətun nəfs, nəfslərimizni paklab, tərbiyyətun ruh, ruhlarımızı tərbiyə etib, həm qalblərimizni söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed Aleyhisselam'ın güzel əxlaq sıfatları bilən zinətlənübüzni, güzelləşdirübüzni, həm onun ruhaniyyatından ölüşlü, nəsibli bulubüzni müyəssər etsin. Din mübində bulğan əziz qardaşlarım, mənə 3 ay var, mübarək aylar. Şuşu Rəcəb ayı kirü bilən, biz indi 2 cuma vazında şunu anlatqan idik, söyüklü Peyğəmbərimiz dua qılaydı. Rəcəb ayının hiləli kilü bilən, kürü bilən, rü'yətu hilal, yəni tuğan ayın. İmam Əhməd ibn Hanbal Hazretləri Musnad kitabında şul hadis şərifini rivayət etə, şulayıq Hüccətül İslam, Şeyxül İslam, İmam Navavi Hazretləri də Əl-Əzkar isimli mü'təbar kitabında söyüklü Peyğəmbərimizin mübarək tilləri bilən oxuğan duanı yazıb qoydu. Söyüklü Peyğəmbərimiz aytaydı: Allahümmə barik lənə fi Rəcəbə və Şaban və bəlliğnə Ramadan. Ey Allah, sən bizim üçün Rəcəb həm Şaban ayların mübarək et. Həm şuluq xayır bərəkətdə bizni Ramazan ayına ilişdir, yaşat. Biz də Rabbimizdən şunu tilibiz. Mənə bu 3 aylar, mübarək aylar arasında, içində var mübarək keçələr. Mənə şol keçə, bir keçəsi haqqında ayta turğan sözlərimiz bular. Ol, əyi Leylətul İsra vəl Mirac, yəni tüngü siyahət həm kükkə aşu keçəsi. Peyğəmbərimizin şuşu mucizəvi siyahəti səfəri. Yəni Rəcəb ayının 26-sından 27-sinə qarı turğan keçə, bu yıl aprelin 2-sindən 3-ünə qarı turğan keçədir. Yəni aprelin 2-sində axşam vaxtı kürü bilən. Mənə biz iskə düşürə biz bu keçəni söyüklü Peyğəmbərimiz Aleyhisselamın İsrasın həm Miracın. Mənə Leylətul İsra vəl Mirac isimli vaqia ol hicrətdən elək 18 ay, yəni hicrətdən müqəddəm 18 ay şol vaqianı Peyğəmbərimiz yaşadı. Söyüklü Peyğəmbərimizin bu Mirac keçəsi 622-ci miladi bilən idi. Şol tünni söyüklü Peyğəmbərimiz şunday hörmətə, şunday dərəcəyə erişdi. Allahның аятларына, аләмәтләренә шәһид гуаһ танык булды. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам бу вакыядан элек гомеренең бик авыр чорын, дәверен яшәде. Мәгълүм булганча, ислам тарихында шундый ел, ул елга әйтелә Амул хузн, кайгы, хәсрәт елы. Ни өчен? Сәбәбе шунда. Чөнки сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламны 40 ел химая кылган, ярдәм күрсәткән, терәк булган атасының бер туган абысы Абу Талиб вафат булды. Һәм дә пәйгамбәребез алейһиссәлам аның түшәге янында иде. Имам Бухари хәзрәтләре һәм башкалары бу хадис хакында мәгълүмат бирәләр. Һәм пәйгамбәребез килде дә Абу Талибка, әйтә, "И дәдәм, шундый сүзне әйт, ла илаһа иллаллаһ сүзен. Аны әйтү белән мин Аллаһ каршында синең өчен сүз сөйләрмен, шафаатчы булырмын." Ләкин анда Мәккә мөшрикләре иде. Мәсәлән, Абу Ләһәбләр һәм башкалары. Син әтә Абдул Муталиб диненнән ваз кичәсең. Син бит шул кабиләнең рәисе, башлыгы, син безне үзеңнең гомереңнең азагында хур рисва итмәкче буласыңмы? Һәм ул әбә йөз чөерде. Һәм бу вакыя сәбәпле Аллаһ Раббул Иззә Коръән Кәримнән бер аяти кәримә индерде. Ягъни бу вакыя шуның белән бәйле булды. Бу аятның индерелүенә сәбәп булды. Әсбабун нузул. Имам Вахиди хәзрәтләренең менә китабында Әсбабун нузул китабы бар. Шул вакыялар китерелә. Һәм Аллаһ Раббул Иззә сөекле пәйгамбәребезгә шул аяти кәримәне индерде. Пәйгамбәребез бик кайгыртты. Һәм Аллаһ Раббул Иззә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, иннәкә ла тәһди мән әхбәбтә. Дөреслектә син сөйгән кешеңне һидаят кыла алмассың, туры юлга бастыручы түгелсең, бастыра алмассың. Вәләкинналлаһу яһди мән яшә, ләкин Аллаһ Тәгалә үзе теләгән кешесен һидаят кыладыр, тугры юлга, хак юлга күндерәдер. Вә һуа әгъләму бил муһтадин, һәм һидаяткә лаеклыларны Аллаһ Тәгалә белүчедер. Авыр булды пәйгамбәребез, чөнки авыр, анардан элек бойкот иде. Аза җафа чак чиктеләр 3 ел. Абу Талиб химая кыла иде аларны. Менә 3 көн үтмәде, сөекле пәйгамбәребезнең хаят юлдашы. Менә бөтен кешеләр арасында пәйгамбәребездән соң ислам белән мөшәррәф булган, ислам динен кабул иткән хатыны, хәләл җефете Аишәтул Кубра вафат булды. Ислам пәйгамбәребезне юата иде. Күңел таянычы, арка таянычы иде пәйгамбәребезнең тормышында һәм нубуват, рисаләт эшләрендә дә. Бөтен байлыгын, бөтен сәрвәтен, сәрвәт булды, весь капитал сарыф кылды, инфак кылды, потратила шушы пәйгамбәребезнең мубарак юлларында. Шундый хатын. Безнең әниебез Уммахатул муъминун, муъминин, бөтен иман әһелләренең әнисе, бөтен пәйгамбәребезнең балалары менә шул хатыннан дөньяга килделәр. Ул аларны тапты, тудырды. Авыр булды пәйгамбәребез. Аның өстенә Мәккәдә генә түгел, башка кабиләләргә дә мин Аллаһның динен таблиг итәчәкмен, ирештерәчәкмен. Шундый ният белән Таифка китте. Таифка килгәч, аны ташлар белән ташладылар, Таиф халкы. Аның аяк киеме кан белән тулды. Сөекле пәйгамбәребезнең авыр булды. Менә Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәребезне тынычландырыр өчен шушы вакыяны насыйп итте. Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Фә инна мә'ал усри юсра, инна мә'ал усри юсра." Авырлыктан соң җиңеллек була, авырлык белән җиңеллек була. Менә Аллаһ Раббул Иззә бу авырлыктан соң шушы садакат, преданность, тугрылык өчен һәм сабырлык өчен пәйгамбәребезгә шундый бүләк бирде. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам вакыяны шулай аңлата, мин ул кичәне, ул төнне Кәбәтулла хатим дигән өлешендә ятып тора идем, йокы белән уяу арасында. Шунда килеп минем күкрәгемне ярдылар, йөрәгемне алдылар, пакладылар, илм, илаһи хикмәт, сер белән тутырдылар. Аннары пәйгамбәребез сәйр кылды. Исра дигән төнге сәяхәт. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръән алдында әйтә, буның дәлиле Исра сүрәсенең беренче аяты кәримәсе, әстәгыйзу билләһ. Субханаллази әсра би абдихи ләйлән минәл мәсҗидил харам иләл мәсҗидил иләл мәсҗидил акса әлләзи баракна хаулаху линурияху мин аятина иннәһу һуас сәмиул басир. Аллаһ Раббыбыз әйтә, һәрбер кимчелектән, нуксадан пак булган Аллаһ үзенең колы бәндәсе Мухаммад алейһиссәламне, ягъни Исра кылдырды, ягъни сәяхәт иттерде. Исра дигән төнге сәяхәт иттерде. Мәсҗидул Харам, Мәккәдә булган Мәсҗидул Харамнан Кудс, Иерусалимда булган Мәсҗидул Аксага. Шундый Мәсҗидул Аксага баракна хаулаху, аның тирә-ягын без мубарак иттек, бәрәкәт белән тутырдык. Линурияху, аңа, ягъни колыбызга, бәндәбез Мухаммад алейһиссәламгә күргәзер өчен мин аятина, безнең аятларыбызны, хикмәтләребезне, илаһи серләребезне, аләмәтләребезне, иннәһу һуас сәмиул басир, ул Аллаһ субханаху ва тааля ишетүче һәм күрүчедер. Менә бу аят-и кәримә безнең игътибарыбызны җәлеп итә. Субхан кәлимәсе белән башланып. Субхан, ягъни субхан ул ни була? Тәнзих, паклау, Аллаһ Тәгалә һәрбер кимчелектән пак. Ягъни бөтен ноксаннардан, бөтен кимчелектән Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгалә пак. Шун аның өстенә, ягъни кеше аҗәпләнә, аҗәпләнгән вакытта, шаккаткан, ягъни исе киткән вакытта субханаллаһ әйтә. Менә Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең азаматы белән субханаллаһ аҗәпләнәбез, кодрәте белән аҗәпләнәбез. Аның белән бергәлектә бу Аллаһның бер исеме, бу зикр, зикруллаһи субханаху ва тааля. Аның олуглыгы бар. Беренче Ми'раҗ Исра кичәсенең хакыйкатен исбат итә. Һәм дә йөрәкне төрле шикләрдән, шөбһәләрдән паклый. Һәм дә Аллаһ Тәгалә муназза, Аллаһны тәҗсим кылырга ярамый, субханаллаһ әйтәбез. Мөшрикләрнең, кәферләрнең Аллаһга нинди лаеклы булмаган сыйфатлар белән сыйфатлыйлар, без әйтәбез, субхана Аллаһ Тәгалә аларның шушы сыйфатлауларыннан пак, муназзах. Һәм дә бу аят-и кәримәдә Аллаһ субханаху ва тааля аңлата Мәсҗидул Аксаны. Мәсҗидул Аксаны ул мубарак урын. Бәрәкәт белән, бәхет белән тулы. Менә ул Мәсҗидул Аксаның тирә ягында бик күп пәйгамбәрләр яшәде. Һәм илаһи вахиләр инде Аллаһ Раббыбыз тараф. Шуннан тыш, ул мубарак булды пәйгамбәребезнең ми'раҗы белән. Чөнки сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам хәзрәтләре Исра кылгач, шунда Аллаһ Раббул Иззә бөтен пәйгамбәрләрне туплап, шул Мәсҗидул Аксада иман бастырып, намаз укыттыра, намаз кылдыра. Димәк, бөтен пәйгамбәрләрнең имамәте сөекле пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелде. Бу пәйгамбәребезне дәрәҗәсен күрсәтә. 124 мең пәйгамбәрләрдән артык пәйгамбәр килде. 25 пәйгамбәрнең мөбарәк исемләре Коръәндә мәзкур зикр ителә. Менә шушы әнбия вәл мурсалинләрне пәйгамбәребезгә оетты. Аллаһ Раббул Иззә пәйгамбәребезнең иззәтен, хөрмәтен, мәкамын, шәрәфен, игътибарын күрсәтте. Аннары сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам Мираҗ кылды. Күккә күтәрелә башлады. Миңа та китерделәр шундый хайванны. Ул хайванның ул хайван ишәктән зуррак, качырдан кечерәк, аппак. Ягъни иң ерак ноктага кеше карый икән, менә тоягы шунда була. Бурак дигән яшен сүзеннән, молниеносный, бар кәлимәсеннән килә. Менә сөекле пәйгамбәребез күкне аша башлады. Күкләрне уза башлады. Беренче кат күкне узга, беренче кат күккә килгәч, пәйгамбәребез үзе аңлата бу вакыйганы хадис шәрифләрдә. Мин әтә шушы качан уздым, беренче кат күкнең ишегенә кем килде дип Җәбраил алейһиссәлам качан килде? Кем килде? Җабраил, синең белән кем? Мухаммед алейхиссәлам. Ул Мирачка чакырылдымы? Дәват булдымы чакыру? Әйе дип җавап кайтарды. Хуш килдегез. Ни гүзәл килүегез, нинди матур. Шуннан соң пәйгамбәребез сәламли башлады пәйгамбәрләрне. Ягъни ишектән күк ишек абвабу самават, ягъни күк ишегеннән кергәч, Адам алейхиссалам Адам алейхиссаламны күрде. Сорагач бу кем? Бу синең атаң Адам алейхиссалам. Ягъни пәйгамбәребез аңа сәлам бирде һәм дә ул да сәламен на иҗабат кылды, җавап кайтарды, әтте. Сәламен кайтарды да әтте. Изге балам, хуш килдең. Изге пәйгамбәр, хуш килдең дип. Шуннан соң Җабраил алейһиссалам белән икенче кат күккә килдек. Монда Хазрәте Яхья һәм Хазрәте Иса алейһиссалам белән каршылаштык. Алар ике, алар туган иделәр. Ягъни Хазрәте Яхья белән Хазрәте Иса. Шуннан соң мине Җабраил алейһиссалам өченче кат күккә күтәрде. Анда Хазрәте Юсуф алейһиссалам белән каршылаштык, очраштык. Аннары дүртенче кат күктә Идрис алейһиссалам белән каршылаштык. Аннары бишенче кат күктә Харун алейһиссалам белән каршылаштык. Аннары алтынчы кат күктә Хазрәте Муса алейһиссалам белән каршылаштык. Аннары җиденче кат күктә сөекле пәйгамбәребез, ягъни алтынчы кат күктә качан Муса алейһиссалам белән күрешкәч, сәламләштеләр, китием дигәндә елый башлады Муса алейһиссалам. Ягъни ни өчен елыйсың әйтелде анарга? Чөнки миннән соң бер яшь пәйгамбәр булды. Аның өммәтеннән җәннәткә керүчеләр минем өммәтемнән җәннәткә керүчеләрдән тагын да күбрәк булды. Ягъни пәйгамбәребезнең камаләтен күрде, азамәтен күрде Муса алейһиссалам. Аннары җиденче кат күккә ирешкәч, Җабраил алейһиссалам әйтте, синең атаң Ибраһим алейһиссалам. Чөнки Ибраһим алейһиссаламның нәселеннән сөекле пәйгамбәребез килде. Кәабәтулланы бина кылган вакытта дуа кылды. Олы Исмаил алейһиссалам ярдәмче иде. Раббана ва бa'th фихим расулан ятлу алейхим аятихи. Дуа кылды. Коръәндә такрар-такрар бу мәгънәдә аятлар кабатлана. Һәм әйтте, Я Рабби, син алар арасыннан Исмаил алейһиссаламның нәселеннән шундый пәйгамбәр китер, кайсысы аларга синең аятларыңны укыр, аларны тәзкия кылыр, паклар, аларга китабыңны һәм илаһи хикмәтне өйрәтер. Менә пәйгамбәребез ничә мең елдан соң дөньяга килде. Ничә мең елдан соң Җабраил алейһиссалам, Ибраһим алейһиссаламның дуасы кылды. Кабул кылынды, мустаҗаб булды, мәкбул булды. Һәм олы Исмаил алейһиссаламның нәселеннән Аллаһ Раббыбыз шундый пәйгамбәрне насыйп итте. Шуның өчен синең атаң Ибраһим алейһиссалам дип әйтте. Пәйгамбәребезнең нәселе аңа тоташа. Һәм сәлам бирдем әтә. Ул да минем сәламемне кайтарды. Соңыннан изге балам хуш килдең, изге пәйгамбәр хуш килдең дип. Аннан соң я Мухаммад әйтте. Өммәтеңә миннән сәлам сөйлә. Ягъни Ибраһим алейһиссалам пәйгамбәребез аша бөтенебезгә сәламен җибәрде, беләсезме? Безгә дә насыйп булды. Чөнки без аның өммәте бит, алейһиссаламның өммәте. Уммәти Мухаммади, бу безгә хөрмәт, Аллаһның ни'мәте, сәлам сөйлә, сәламемне ирештер дип әйтә. Аннары әйтә, җәннәтнең аңлат аларга, җәннәтнең тупраклары, җире бик гүзәл, бик матур, бик күркәм, бик ямьле мәгънәсендә сүзләр әйтте. Сулары да бик пак, бик татлы. Ягъни җирләре шул кадәр киңә, киң, кочаклап булмый һәм тип-тигез, тап-такыр. Шушы җәннәт җирләрендә күп кенә агачлар утыртсыннар дип синең өммәтең пәйгамбәребезгә әйтте. Һәм ул җәннәт агачлары Субханаллаһи вальхамдулиллаһи ва ла илаһа иллаллаһ валлаһу акбар әйтү белән әйтүдән ибарәт. Әйтә икән кеше Аллаһ ризалыгы өчен ихлас калебләреннән бу кәлимәләрне җәннәттә агач үсеп китә. Агач утыртыла, азиз кардәшләрем. Шуны Ибраһим алейһиссәлам әйтте. Шуннан соң пәйгамбәребез Сидратул Мунтаһа белән каршыланды. Кешенең тәрәккыяте, таалуы, күтәрелүенең иң зур, иң югары ноктасы мәгънәви һәм матди яктан карасаң. Менә Сидратул Мунтаһа пәйгамбәребез аңлата хадис шәрифтә, әгәр сира китапларына күз салсак. Менә шунда Җабраил алейһиссәлам әйтә, артык мин бармын. Шунда Җабраил алейһиссәлам 4 елга күрсәтте. Елга, нәһр. Икесе, икесе батини, икесе заһири. Батинисе җәннәт эчендәге булган елгалар. Заһири Нил белән Ефрат елгалары. Аны алимлар шулай аңлаталар. Менә Нил белән Ефрат елгалары арасында нәрсә бар иде? Ираннарның мәҗүсияте утка табынулары һәм христианнарның тәслисләре троицалары. Менә анда әһел иман, әһел ислам яшәр. Һәм алар һәр вакыт таухид байракларын кулда йөртүче булырлар. Знаменосцы единобожия. Ягъни ислам дине монда бу җирләрне фәтх кылачак дип мәгънәдә килә. Аннары Җабраил алейһиссәлам тукталды. Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Җабраил алейһиссәлам шунарга кадәр миңа изен бир, рөхсәт бирелде. Әгәр моннан соң тагын алга китсәм, бер адым атласам, янып көярмен дип. Пәйгамбәребез аны да узды. Аллаһ Тәгалә аны анардан да югары югары дәрәҗәгә ирештереп, җамалу шәрифләре белән хөрмәтләде. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам Раббыбыз белән сөйләште, бер тәрҗүман, бер васитасыз, без посредника и переводчика. Шунда ничә миллиард кешеләрнең умерләрен сыйдырырга берничә минутка, берничә секундка мөмкин. Заман, мәкән югалды, мазы, мудар югалды, настоящее, прошедшее, будущее время, такие понятия исчезли. Һәм пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләгә шундый сүзләр әйтте. Әт-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-тайибат. Тел ибадәтләре, тән ибадәтләре, мал ибадәтләре Аллаһ Тәгалә өчен генәдер. Һәм Аллаһ Раббыбыз шулай җавап кайтарды пәйгамбәребезгә. Әссәламу алейкә әйюһән нәбию ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сәлам сиңа булсын. Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте и пәйгамбәр. Сөекле пәйгамбәребез җавап кайтара. Әссәламу алейна ва аля ибадиллаһи салихин. Сәлам безгә һәм Аллаһның бөтен изге колларына була. Яни кеше әгәр дә бер руководитель каршысына килсә, үз проблемаларын гына сөйли. Оныта бөтен дөньяны, үзен генә кайдырка. Ләкин пәйгамбәребез алейһиссәлам үзенә генә түгел, үзе өчен генә кайгыртмады, янмады, көймәде, әйтте: Әссәламу алейна ва аля ибадиллаһи салихин. Сәлам безгә һәм Аллаһның бөтен барча изге колларына, бәндәләренә булсын. Ул сәлам кемне эченә сыдыра? Адам алейһиссәламнан алып, сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламгә кадәр килгән 124 мең пәйгамбәрдән пәйгамбәр. Бөтен иманлы кешеләр, кыямәт көненә кадәр бөтен иманлы кешеләр, алар Аллаһның изге коллары һәм фириштәләр, һәм Җабраил алейһиссәлам, ул фириштәләрнең башлыгы. Ибадуллаһи мукрамун, Аллаһның хөрмәтле коллары. Аларга да Аллаһның сәламе булсын. Күрәксезме, пәйгамбәребезнең йөрәге нинди киң иде. Бөтен аләмне эшкә сыйдыра торган. Шуның өчен Раббул Изза хәзрәтләре әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". И хабибем, дустым Мухаммад алейһиссалам, дөреслектә без сине барча әләмнәргә рәхмәт булып җибәрдек. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссалам Аллаһ белән арасында серләшү булды. Сер тайна булды. Аллаһ Тәгалә мәләкут аләменнән күп аятлар күрсәтте. Күп аләмәтләр күрсәтте. Күп серләр ачты. Күп башкаларга ачылмый торган ишекләр ачты пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам каршысында. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалам буш кайтмады мираҗтан, бүләк белән өммәтенә килде. Шул кичәне Аллаһ Раббул Изза хәзрәтләре һәм аңа, һәм аның өммәтенә намазны фарыз кылды. Әүвәл иман фарыз булды. Я, я каум, кули ла илаһа иллаллах туфлих, и минем халкым. И минем кавымым, ла илаһа иллаллаһ сүзен әйтегез, котылырсыз. Пәйгамбәребезнең дәвате таухид иман иде. Аннары Аллаһ Раббул Изза намазны фарыз кылды. 50 вакыт намаз фарыз кылынды. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам кайтканда Муса алейхиссалам белән такрар очраша. Муса алейхиссалам сорый, Раббың Алла нәрсә сиңа фарыз итте? Өммәтемә 50 намаз вакыт, 50 вакыт намаз, өммәтең булдыра алмас дип әйтте. Бар Аллаһдан җиңеллекне сора. Фәләм әзал ураҗуха ва әсәлүһу тәхфифә хәтта җәаләһа хамсан фи кулли яумин ва ләйләтин муттафакун алейһ. Имам Шәйхан, Имам Бухари, Муслим риваять итә торган хадисның бер өлеше. Һәм мин аңа кайтудан тукталмадым. Һәм җиңеллек намаз хакында җиңеллекне сораудан тукталмадым. Хәтта ул Аллаһ Раббыбыз бу 50 вакытны 5 вакытка кылганга кадәр тәүлек эчендә, төнне һәм көндез 24 сәгать эчендә. Шуннан соң Аллаһтан кайта, Муса алейхиссалам әйтә, бар тагын җиңеллек сора. Юк, әйтә, Аллаһдан оялам пәйгамбәребез. Чөнки пәйгамбәребезнең калебендә иде хая. Ягъни мусульман кеше бессовестный, бесстыдный булмаска тиеш. Аның калебендә хая булырга тиеш. Истихя, аль-хая шубатун минал иман, оялу, стыдливость. Это частичка имана, это от имана дип пәйгамбәребез ачык. Шундый калебкә ия иде. Менә пәйгамбәребезнең калебе безгә мисал булсын, азиз кардәшләрем. Аның күңеле безгә мисал булсын. Аның рухы белән рухланыйк. Пәйгамбәребез юк әтә, мин уйлыйм, минем өммәтем аны булдыра алыр. Шуннан соң Аллаһ Тәгаләдә нида булды. Өндәү, хитап, тавыш. Я Мухаммад, ла юбаддилу кауля ләдәй, фәйнә ләкә би хадихил хамса хамсин. И Мухаммад алейхиссалам, минем каршымда әйткән сүзләрем алмашынмы, үзгәрми. Дөреслектә сиңа менә биш илле вакыт намаз, биш вакыт намаз уку белән 50 вакытның савабы, әҗере, хасанаты биреләчәк дип пәйгамбәребезгә шундый нида булды, азиз кардәшләрем. Димәк, намаз ул аерым бер ибадәт. Җирдә түгел, күктә фарыз кылынган ибадәт. Бу намазның әһәмиятен күрсәтә. Шуның өчен сөекле пәйгамбәребез алейхиссалам әйтә: "Әс-салату ми'раҗул муъмин." Намаз иманлы кешенең ми'раҗы. Пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә күтәрде, бер муъҗизә бу булды күккә. Ләкин без дә һәр көн Аллаһ Тәгалә каршысына күтәрелергә тиешлебез. Безнең намазыбыз ул ми'раҗ. Хуббибә иләйя мин дөньякум ан-нисау ват-тиб ва җулат куррату айни фис-сала. Пәйгамбәребез шушы дөньягыздан миңа сөеклек сөекле ителде, яратылды, мәхәббәтле ителде, мәхәббәтләндерелде. Өч нәрсә. Хатыннар, хушбуйлар, хушбуй, ләкин минем күз нурым, күңел тынычлыгым намаздадыр. Пәйгамбәребез намазда тынычлык таба иде. Һәм Билал алейхиссаламга, Билал радияллаһу анһуга азан әйтеп, безне намаз укыту белән рахатландыр, күңелебез рахатлансын дип. Күккә күтәр, күккә күтәрелгәнче пәйгамбәребезнең күкрәген ярдылар. Өч тапкыр аның мубарак хаятында, аның хаяты белән Аллаһ Раббул Изза Коръәндә ант итә. Ибн Аббас радияллаһу анһу әйтә, Тарҗуманул Коръән, Хибрул Умма хәзрәтләре, мукфирун. Бер кемнән дә умер белән Аллаһ Тәгалә ант итми, пәйгамбәребезнең умере белән ант итә. Ла амрук, синең умерең белән ант итәм дип Аллаһ Раббул Изза әйтә. Менә азиз кардәшләрем, менә шул намаз безнең умеребезгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләк ителде. Пәйгамбәребез шушы намаз бүләге белән кайтты. Кеше күккә ашыр өчен пәйгамбәребезнең тормышында әйттек, өч шакку садр булды. Бәни Саад кабиләсендә. Өченчесе Мирач алдында күкрәген ярдылар, калебен пакладылар, хикмәт, иман белән, илем белән тутырдылар. Ягъни кешенең калебе пак булмаса, а калебкә Аллаһ Тәгалә карый. Бар бит сәмаватул кальб, калеб йөрәкнең күкләре, небеса сердца. Аны кирәк пакларга, азиз кардәшләрем. Әгәр дә анда көфер булса, әгәр дә ширк булса, әгәр дә нифак булса, әгәр дә гүнах булса, әгәр дә әхлаксыз булса, ул йөрәк күтәреләме? Ул йөрәк күгендә без күтәреләбезме? Юк, шуның өчен Бу нәрсәгә игътибар кылыйк. Пәйгамбәребезнең тормышында бу вакыйга шуңа безне ишарәт итә, азиз кардәшләрем. Аннары Аллаһ Раббул Иззә нәрсә бүләк итте? Бакара сүрәсенең соңгы ике аяти кәримәсе Амана расулю бима унзиля иләһи иля ахир ахырга кадәр. Аннары Әт-Тахият. Аннары Аллаһ Раббул Иззә ей Мухаммад, син җәннәткә кергенче, башка пәйгамбәрләргә җәннәт харам. Синең өммәтең җәннәткә кергенче, башка өммәтләргә җәннәт харам дип пәйгамбәребез шундый бүләкләр белән кайтты. Сөекле пәйгамбәребез кайтты. Ләкин азиз кардәшләрем, кем иман китерде, кем иман китермәде, мөшрикләр, кәферләр котырдылар, мыскыллый башладылар. Һәм Абу Бакр радиаллаһу анһуның хозурына килделәр. Син дәме дустыңның бу сүзенә ышанасыз? Ул сөйләмәк, әлдә сөйләми торган нәрсәгә мин ышанам дип җавап кайтарды. Пәйгамбәребез күрешкәч Абу Бакр белән, Абу Бакр аның бу тормышында булган могҗизаны тәсдык кылгач, Сиддик ләкабы белән ләкапланды. Правдивейший Абу Бакр Сиддик радиаллаһу анһу. Аның калебендә иман якын иде, тәрәддүдсез шикләнми торган. Менә азиз кардәшләрем, шундый Ми'раҗ вакыйгасы. Бу айда бу пәйгамбәребезнең мубарак тормышы белән Аллаһ Тәгалә ант итә, исебезгә төшерик. Чөнки кеше оныта. Афатул илми нисян. Илм яхшы, ләкин аның бер афәте бар, оныту бар. Инсан онытучан, кирәк бу нәрсәләрне исебезгә төшерергә. Һәм пәйгамбәребезнең карыйк Аллаһ каршында нинди дәрәҗәсе иде. Аллаһ Раббул Иззә пәйгамбәребезне нинди дәрәҗәләргә күтәрде. Һәм вахилар кылды. Һәм Аллаһ Тәгаләгә якынайды. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Раббул Иззә бу вакыядан безгә дә ибрәтләнергә, өлешле булырга насыйп итсен. Без дә шулай пәйгамбәребез ничек күңелен паклый иде һәм паклата иде һәм паклау юлларын безгә өйрәтте, безгә дә аны булдырырга Раббыбыз көч куәт бирсен. Намаз әһәмиятен милләтебез аңласын һәм бу намазыбыз ми'раҗ булсын. Һәм дә Аллаһ Раббыбыз әйтә, баракна хавлаху, без ул Бәйтул Мукаддәснең Мәсҗидул Аксаны тирә-ягын мубарак иттек. Мубарак иттек. Качан Мәккә мөшрикләре менә мыскыллый башлагач, тикшерә башладылар, сыный башладылар. Ә син Мәсҗидул Акса хакында безгә хәбәр бир, бәян ит, аңлат. Раббыбыз Аллаһ пәйгамбәребезне күз каршысына китерде. Бу Мәсҗидул Аксаның ничә ишеге бар? Аның сурәтләре, шәкелен, формасын. Пәйгамбәребез берәм-берәм җавап кайтарды. Исләре китте. Һәм дә әйтте, менә кәрван кайта, иртә өстен бүген Мәккәгә керер. Ул да булды. Кабул иткәне итте, кабул итмәгәне итмәде, азиз кардәшләрем. Һәм бу Мираҗ кичәләрендә бу нәрсәне дә онытмыйк. Менә безнең мәркәзләребез бар. Менә белән Мәсҗидул Харам да бар, Мәсҗидул Акса да бар, аларда иртибар бар. Аларда багланты, аларда элемтә, мөнәсәбәт бар. Ничек Мәккәне яратабыз, Мәдинәне яратабыз, Мәсҗидул Аксаны да яратыйк. Сөекле пәйгамбәребезнең мубарак аяклары анда, беләсезме, мубарак нурлы аяклары белән баскан иде. Аның маңгае сәҗдәгә тигән иде. Бөтен пәйгамбәрләр анда намаз укыдылар. Мәсҗидул Акса мубарак ул. Иман ислам мәркәзе, азиз кардәшләрем. Ничек Мәккәне, Мәдинәне иманлы кешеләр яклыйлар икән, Мәсҗидул Аксаны да шулай ук якларга тиешлеләр. Минем остазым Шейх Аббас хәзрәт әтә иде. Фида булсын каныбыз, Акса безнең җаныбыз, фида булсын каныбыз. Акса мәсҗиде безнең җаныбыз, Фида булсын каныбыз. Менә яратырга тиешлебез. Хәзер анда кан түгәләр. Җома намазларын, башка намазларны укытырга бирмиләр бу дөнья дошманнары. Безнең җирләребезне, мөселман җирләрен, Хәзрәт Умар радиаллаһу анһу, Султан Сәлим рахмәтуллаһи алей фәтх кылган җирләрне дин дошманнары кан күленә әйләндерделәр. Анда һәр көн төн мөселманнарның каннары түгелә. Без бу нәрсәгә бармак аша карамыйк. Мән ла яхтаму би әмрил муслимина фәләйсә минһум. Кем мөселманнарның мөшкиллекләре белән, кайгы хәсрәтләре белән ихтимам кылмый, кайгыртмый, ул алардан түгел. Бу нәрсәләрне дә онытмыйк. Бу безнең җиребез. Бу Америка президентының җире түгел Голландские высоты. Иерусалим, Кодыс шәһәре изге. Пәйгамбәребезнең нурлы аягы басты, шуның өчен мөбарәк булды. Пәйгамбәребезне карагыз ничек күтәрде. Качан Муса алейһиссәламгә Аллаһ Тәгалә вахи илде, аяк киемеңне Туа сәхрасында сал дип чүлендә салды. Ләкин пәйгамбәребез аяк киеме белән арш өстендә йөрде. Чөнки аның аякларында да бәрәкәт, Аллаһның аршы да бәрәкәтләндерде. Беләсезме, шул мөбарәк пәйгамбәребез, шушы нурлы пәйгамбәребез, кайсы кояш кебек, таля аль бәдур алейна, тулы ай кебек, шушы Мәсҗидул Аксада имам булып намаз укыды. Димәк, ул Мәккәнең дә, Мәдинәнең дә, Мәсҗидул Аксаның имамы. Шул имамның әманәте булган Мәсҗидул Аксага хыянәтче булмаска өммәт тиеш. Аллаһ Тәгалә бу хурлыктан коткарсын. Һәм көчебездән килә икән, бу эшне үзгәртик. Азында әкаллу калил дуада булыйк, азиз кардәшләрем. Бу мусульман кардәшләребез, ире, яше, хатыны бик авыр хәлдә. Аларны үтерәләр, җәзалыйлар. Аларның органнарын саталар, беләсезме, хәзер анда шул җирләрдә. Онытмыйк бу нәрсәләрне дә, азиз кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә көч бирсен, куәт бирсен. Шушы дошманнардан, шушы мусульманнарның каннарын түгә торган залимлардан шул җирләрне пакласын Аллаһ Тәгалә. Ничек Фирауны, ничек Намрудны, ничек Асхабул Филне Аллаһ Тәгалә каһәрләде, каһәр исемләрен хакы хөрмәтендә соралабыз. Аллаһ Тәгалә каһәрләсен аларны. Һәм безгә кардәшлек бирсен. Чөнки кардәшлек, мәхәббәт, бердәмлек булмаса, менә дошманнар шулай уйный. Качан Сириядә мусульманнар бер-берсен канын түгәләр икән, Иракта бер-берсен үтерәләр икән, менә Иерусалим неделимая единая столица дип мәркәз игълан иттеләр. Голландский высотада шуның белән мусульманнармы шөгыльләнергә тиешләр, бер-берсен үтерешеп, дошман җирләреңне ала, мәсҗидләрне ала, заповедная территорияне ала. Ибрәтләниек, азиз кардәшләрем. Чөнки өстебездә мәсъулият. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһ ли ва лакум.